Kim karak tüken? Birovlar zakon çıkarıp urlay. Emin alar çıkargan zakonga karşı çıkıp urlayım. Менә театрда эшли башлагач, миңа әлбәттә әйтәләр, менә шикләвекле агач ауды дип әйтәләр кешегә. Менә миңа чыннан да Шәүкәт абыйлар белән эшләвем бик зур бәхет булды. Менә иң беренче мин әле эшли башлаганда гына бер спектакль уйнадым. Ниндидер исеме дә төшерә алмыйм инде. Анда мин эшли генә башлап, бер нәрсә белмим дә, менә әлбәттә Шәүкәт абый миңа шушы вакытта булышканны, менә хәзер дә мин онытмыйм. Менә шушы Шәүкәт абыйның һәрбер сүзе миндә исемдә тора. Менә шушы Шәүкәт абыйның сүзләре аркылы мин хәзер дә өйрәнәм, хәзер дә сөйлим әле, менә хәзер дә тырышам рольләр эшләгәндә. Төнлә сугында нишләп йөрисең әлмәндә? Ayını saklay. Ayını? Ayı. Аны урлыйлармыни? Ул бит бик еракта. Аңа кемнең кулы җитсен? Amin jerdagi ayını saklayımızın bike. En başlarına kiyen teşilekler askanaydı. Әллә минеме? Әлмәндә? Sen aymani. Әлмәндәрдә уйный, картны шундый мөлаем, карап туйгысыз. Икенче көнне уйный, безнең бар иде ябырылу спектакле, ул сугыш вакытында бик бер әшәке кешене, хыянәтче кешене. Аны Шәүкәт абыйны карасаң күрәсе килми башлый. Шушыннан соң безнең тагын бер төн спектакле бар иде. Шушында да ул әшәке кешене уйный, ләкин менә Шәүкәт абыйның талантлылыгы шуннан гаҗәпләндереп күренә. Бер-берсенә ошамаганнар, кабатламый иде ул Шәүкәт абый. Тукта, Володя, нигә болай кәефең китте? Тормыштан парыклар белән генә качып кутлап булмый. Син нинди генә зур вельможа булсаң да. Ленин әйтсә, дөрес әйткәндер инде ул. Амма ләкин энем безнең авылныкылар турында әйтмәгәндер ул. Юк, безнекеләр социализмга барып җитә алмас. Безнекеләр лайыштан уза алмаслар. Беләсезме, минем өчен Шәүкәт абый бүгендә исән сау шикелле. Без соңгы вакытта аның белән күршеләр яшәдек. Инде ул театрда эшләмәй башлагач, мин хәл белергә керә идем. Шәүкәт абый бик шаян, бик шук кеше. Һәр вакыт көлдерер иде. Беләсезме, ул менә хатыны Рәмзия апа мәрхүм булгач, бик моңаеп калды. Ниса, хәтерлисеңме? Теге беренче кат кияү булып кергән көнне Билбау ышымны таба алмый интеккән идек. Әллә тагын хәтерләмим инде. Кухнясына керәсең, кухнядан да шкафлар әйтик. Һәрбер шкафның ишегендә Рәмзия апаның фотосы. Менә мин хәл белергә керәм, кухняда утырабыз анда, әйдә Хисмәт чәй эчәбез, нитәбез дип шулай сөйләшеп утыра, берәү киләсең, шкаф каршына килә дә, менә бу фотоны Рәмзия апаң белән шунда төшкән идек. Әлмәндә, без картаербыз микән? Бер кайчанда. Без үләрбез микән Әлмәндә? Бер кайчанда. Ходай язганнан узып булмый Әлмәндә. Нәрсә язгандыр инде, мин укый яза белмим. Бу көннәрдә Мамадыш районы Түбән Яка